Фәрит Кәррамулы Хузяевны бүгенге 65 яшьлек юбилее белән чын күңелдән хезмәттәш дуслары, Терешка поселениесе башлыгы Рево Рәфатулы Тәминов һәм бергә хезмәт кылучы администрация эшчеләре котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гади, сабыр, олы җанлы, кешелекле, тырыш хезмәттәшебезнең бүген олы юбилее. Без администрация хезмәткәрләре аның бу шатлыгын уртаклашырга ашыгабыз. Озын хезмәт юлыңны шофер булу белән бәйләп үткәнлектән, икенче туган йортыңа әверелгән администрациядә син үз кеше. Еллар узып, коллектив яңарып торса да сиңа булган хөрмәт хисләре үзгәрешсез калды. Фәрит Кәррамовичның пөхтәлек сөйчән, игътибарлы булуын бар да белә. Яңгырмы, кармы, аның йөргән машинасы һәр даим ару, кирләнмәгән. Аның төзеклегенә дә ул зур игътибар биреп яши. Үзенең шаян мәзәкләре белән кирәк чакта кәефеңне дә күтәрә белә, кирәккәндә туры сүзен әйтеп тә куярга каушамый ул. Үз эшеңне яратып башкаруын, ярдәмчел, ачык йөзле, юмарт булуың белән барчабызга да үрнәксин. Киләчәктә дә барыр юлларыгыз озын, саулыгыгыз ныклы, киләчәгегез өметле, табыннарыгыз мул, сыйлы булсын. Сезгә гаилә бәхете, исәнлек, саулык, искәрмәс шатлык, куанычлар, рух күтәренкелеге, иман байлыгы, җан тынычлыгы, бәрәкәтле имин тормышлар телибез. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сезгә барында. Аппак карлар кебек бәхет яусын туган көннең һәрбер таңында. Тусаң да син ноябрьдә, көзге суык бер көндә, барыбер синнән кешеләргә һәрчак җылы бер көлә. Изгелек ул җирдә ятмый, булмый аны онытып, гомер буе яшә шулай кешеләрне җылытып. Ерак калмады кышка да, кояш усалрак карый, көзнең шундый бер көнендә җиргә тусаң да ярый. Җыл язлар килгән чакта йөрәккә сөю дәшә, син дә шулай гомер буе сөеп, сөелеп яшә. Кояш кешеләр йөзенә елмаю булып куна, син дә яшә бу дөньяда бәхетле булып кына. Хөрмәтле Фәрит Кәррамович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тик җитеш кенә, бик күп яшенде миңа дип көенә күрмә. Үзең өчен яшәмәдең әле бер көндә, гөрләп тора тормышыбыз бүгенге көнедә. Яшә әле узак еллар картаю белмә, ялт иттереп язлар килер күрсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә, ялт иттереп язлар килер күрсең менә. Таяныш син күңел кояшы, бу дөньяда син үзеңне артык тоймашы. Синең кебек курку белмәс дөньяда сирәк, үзең тырыш кешелекле, акылың сирәк. Яшә әле узак еллар картаю белмә, ялт иттереп язлар килер күрсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә, ялт иттереп язлар килер күрсең менә. Сәләмәт бул, нык бул, бирешмә. Әфәрин, син булдырасың, син безнең терәк, син безгә кирәк. Балкып, янып, яшнәп, күкрәп яшәп күрсәт әле. Яшәрерләр күңелгеләрең, күңелемә шундый якын нурлы йөзләрең. Бәхетле бул узак яшә, саулыгың булсын, борчы сагыш үкенүләр үткәндә калсын. Яшә әле узак еллар картаю белмә, ялт иттереп язлар килер күрсең менә.